Birisi Mişer, birisi Dipter, Ayçıları kiresin. Ey Tatarım sen kaydasın, düşlerime kiresin. Соңгы вакытта ниндигене авырлыклар һәм каршылыклар булса да, Татарстан язучылары күршедәге Ульяновск өлкәсендә еш булалар. Бүгенге чара Республика Мәдәният министрлыгының Татар шигърияте көннәре кысаларында уза. Очрашу шагыйрь Рифат Җамалның Татарларым дигән шигыре белән очраклыгына башланып китмәде. Чөнки бүгенге сөйләшүнең төп темасы да татар тарихына, милләт язмышына багышланган. Мишәр дип язылсам, ул минем данымны бирү була. Мин бүген данда казанган нинди эшләрем бар, аны кемгәдер аяғысына таптау була. Дан бирү ул жан бирү. Әгәр мин бүген татар булып теркәлмәсәм, мин җанымны кемгәдер бүләк иткән шикелле булам. Очрашуда катнашкан журналист Сәгыйть ага Бәдретдинов якташларына мөрәҗәгать итеп, татарлар катнашында узучы нинди генә чарада да, мәҗлесләрдә булырга туры килсә дә, без бердәмлек турында сөйләргә тиешбез диде. Без карт кешеләрне мәҗлесләргә еш чакыралар. Шушы моментларны мин эләктереп алырга тырышам. Ул вакытта менә үткән елның башыннан бирле менә һәр мәҗлестә диярлек кузгатып җибәрәм. Кичәдә чыгыш ясаучылар илдәге бүгенге сәясәт, Россиядә милли телләргә карата мөнәсәбәтнең салкын булуы хакында да әйтеп уздылар. Хезмәт ветераны Асия ханым Мәликова шуңа күрә көзге халык санын алуда актив катнашып, тагын бер кат башкалар алдында үзебезнең ныклы бердәмлегебезне расларга кирәк дип мөрәҗәгать итте. Безнең төп максат хәзер халык санын алу, бирешмәү. Үзебезнең менә Ульян өлкәсендәге элекке алган халык саны белән хәзерге алган санын чагыштырганда без бирешергә тиеш түгел туганнар. Бездә Мишәр дә юк, Диптер дә юк. Без татар булып калганбыз, татар булып калачакбыз. Халык саны алу турында авылда эш алып барыла. Шигъри кичәгә мөхтәрәм кунак итеп Ульяновскида 16 ел губернаторлык иткән Сергей Морозов та чакырылу иде. Татарларны төрле төркемнәргә бүлүгә карата аның да үз фикере бар. Когда я слышу о том, что давайте там будем делить вот той или иной, так сказать, нации, в том числе, так сказать, там татар на какие-то небольшие группы, я думаю, что это некоторые товарищи, если можно их назвать таким вот образом, делают это специально. Преуменьшить роль великого татарского народа. Вот стоит памятник человеку, который, так сказать, ярко и понятно всем дает ответ. Что такое великий татарский язык? Что такое великая татарская культура? Вот мы должны этим заниматься и гордиться. Очрашу барышында зак еллык әдәби хезмәтләре өчен Сембер язучылары Фазыл Алиуловка, Зөфәр Батыровка һәм Флорис Галимьяновка конгрессның рәхмәт хатлары һәм бүләкләре дә тапшырылды. Казан кунаклары да гасырлардан килгән тарихи бергәлекне һәм туганлыкны сакларга, балаларыбызга тапшырырга кирәклеген ассызыклап сөйләделәр. Ульян өлкәсендә яшәгән милләттәшләребез ул һәрвакыт үзгә булды. Монда бүлүнү бер кашында булмады. Монда алар бер бүтән йодрык булып эшләделәр. Казан кунаклары 2 көн дәвамында өлкәнең Өмет газетасы редакциясендә, Татарстан Яңа гасыр каналының Ульяновск филиалында булдылар. Бердәмлек милли китапханәсе эшчәнлеге белән дә таныштылар. Алар шулай ук Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган фәлли-гамәли конференциядә катнашып, Бөек Идел юлы тарихи фестиваленең барышында карадылар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмет Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.